Şiratdагы кутлау сәламебез Самара шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен Масеевка авылында туып үскән гүзәл хатын-кыз Аввясова Гөлнара Рәфат кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Рөстәм, кызлары Регина һәм Аделя, әти-әниләре Аввясовлар гаиләсе, Риват Агир улы һәм Наҗия Алимҗан кызы, абылары Рамис Рива улы, тормыш иптәше Эльвира Инсян кызы, кызлары Элина һәм Дарина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Масеевка, Самара, Тольятти шәһәреннән килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми җиткерергә тырышам. 35 ел элек Иске Кулатка районы Масеевка авылында гаиләдә көтеп алынган, яраткан бала булып дөньяга минем сөекле хатыным туган. Мәктәпне тәмамлап, Ульяновск шәһәрендә сәүдә тармагы техникумында һөнәри белем ала. Кулына дипломын алган яшь белгеч буларак, ул янәдән туган авылына кайта. Шуннан озакламый, без аның белән кавышып матур гаиләбезне кырдык. Яшь кешеләр буларак, шәһәргә күчеп китеп, үз тормышыбызны парлый башладык. Мәхәббәт һәм хөрмәт белән бер-беребезгә карата янып, татулыкта ике кызыбызны тәрбияләп үстерәбез. Зур кызыбыз Регина инде 6-нчы сыйныфта укый. Аделябыз 1-нче сыйныф укучысы. Кадерле хатыным, туган көнне минем ихлас сөюем хакында ярату сүзләре кабул ит. Әгәр бу тормышта рәнҗеткән булсам, зинһар гафу ит. Мин сине бик яратам һәм хөрмәт итәм. Миңа матур балалар бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт, сөеклем. Гөлнарабыз безнең үз кызыбыз сыман, йомшак күңелле, ата-ана хакын хаклап яшәүче киленебез. Ул гомердә дә күңел рәнҗетерлек сүзләр әйтми. Үз тормышында, гаиләсендә яраткан хатын, сөекле әни һәм хөрмәт иткән килен булып яши. Без аларның тормышына сокланабыз. Сезнең кунакка кайтуыгызны гел зур бәйрәм итеп көтеп торабыз. Белегез, без сезнең хакта уйламыйча бер мизгелдә үткәрмибез. Дугаларыбызда сезгә бары исәнлек, саулык сорыйбыз. Якыныбыз, бүген туган көнең. Без телибез ихлас күңелдән, ни бар борчу болытлары китсен, синең башчыңдагы күгеңнән. Син туганнар өчен бик ягымлы, кардәшлекне белгән кешебез. Чын йөрәктән сиңа якыныбыз бары бәхет, уңыш телибез. Һәр вакытта синең табын кырган, күңелең йомшак безгә карата. Ни бар, якыннарың сине бел Гөлнара бик тә ярата. Рөхсәт итсин бәйрәм белән котлап, җиткерергә изге теләкләр. Матур җырлар синең хөрмәтеңә булыр бездән бүген бүләкләр. Кадерле Гөлнара Рәфатовна, сезгә юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз. Бәйрәмегез көнендә кәефегез күтәренке булсын. Алдагы җыр аны күтәрергә ярдәм итәр дип өметләнәбез. Açsam dünyam küle, sağlık bulsa jite barda, мәңге tınmaz yüreğim var, ruhlandırıp tıra olga, etkey gazizlerin hayırdığa qala dilep, sügen yarım balalarım, olar miңа nıqlı direk, mini yaratam seni durmuş, min bit siңа aşık küpten, sıypasan da, sınasan da, yuqtır siңа, yuqtır öpken, mini yaratam seni durmuş, min bit siңа aşık küpten, sıypasan da, sınasan da, yuqtır siңа, yuqtır öpken. Şadlık büler dostları yanda, dost işi bilen yaşav jingil, her mizgilden temyemi tabıp ey suyine minim күңел işlim iken işim ona janıga yakın jitmiş hüner bәхет kütsin tuar tağda emin bulsun iller günler mini yaratam seni durmuş min bit siңа
Юктыр сиңа, юктыр үпкә.